Андый риваят bizning авылда бар. Чөнки кадр мондан 50 жыл элек bizning авылга birinchi килеп урнашалар урыслар. Bir татар солдаты җирен сатада урыска. Ул монда килеп утырта үзенең кишләрен. Шулай итеп безнең урысларысы барлыкка килә. Башта була 500 ба, аннан бер ягында 600 ба. Алар инештең ике ягында да кечкенә генә урамычлары, тоташалар үзара күпер белән. Аларга безнең элекке главалар башта yerне бирәләр 2 полоса Правон елгасы буеннан, и бер полоса бирәләр өсте тау башыннан бирәләр. Ул үз җирләре булгач, тау башында сат башы була инде. Вот шунда алар ниндидер часовны эшләгән дип сүз бирде. Но ул рәсми юкманы белеп булмый. Ул ничәдер ел узгач, анда җир убылада ул часовны дигәннәре әлеге китә җирасына. Ул хәл булырга мөмкин моннан 200 еллар элек. Ләкин бу риваят кенә. Риваят кенә. Динар Бухарова менә шушы риваятларга нигезләнәме? Но бит татарларныкы түгел, урысларныкы. Урысларысыныкы. Урысларысы. Ул урысларнары кая китә? Вот хәзер без сөйлибез. Шул Яковлев дигән безнең авылдаш урысларын безгә килеп утырулары турында бик тапсирлы язып калдыра. Аның материаллары миндә бар. Сугышка кадәр булган безнең авылда 20-24 урыс ызбасы. Бер ягы Айсын урамының ытсы, бер ягы тегендә тау ягы. Алар үзара ирешер өчен күпер салалар үзләренә. Эсметр киңлегендә аларның анда клублары, мәктәпләре бар иде. Минем дә исемдә ул нәрсә. Вот шул урамның әлеге заманда Шакуров Исмаил турысында Василий Лушин дигән урыс торганында ул вакытта. Анда бар кечкенә булган кечкенә генә бер 4 баганалы метр 80 биеклегендә уртасына цаң колокол дигән булган. Вот шул үзләренең бер урысларысының ние булган. Часовнясы. Бу риваятләрдәге часовня дигәнде кечкенә генә агач ние бинасы дигәнде циркуаты гел бит инде. Безнең татар авылы саналган ислам динен әлеге гомер буе тотып яшәгән авылыбызга бер нинди катнашы юк. Ул часовня риваяттәге часовня да безнең авылдан хәзер 2-2,5 километр якта. Сугыш вакытында аларда күп сугышка эләгәләр инде. Вот шул периодта хәзер безнең авылда 108 урыс торган. Әлеге яши карты, ире хатыны, ланнары. Бу икенче дөнья сугышын вакытында. Да, инде вот бу Бөек Ватан сугышында ире кирәк инде. Ишендан соң күберләр үлеп кала. Алар бер качанда безнең татарлар белән семья кырышмаганнар, аралашмаганнар, тик сөйләшкәннәр иткәннәр, но үзара ниндидер туйлар ниләр вайши булмаган үзара. Ул руслар татарча бик яхшы сөйләшкәннәр. 56 елда аларның бер кечкенә генә кызлары инештә батып үлә. 7 яшендә. Ишеннән соң салмак кына берәм-берәм тузыла башлыйлар, китә башлыйлар. Бәләтененгә, Шемерлегә, Мәдәнәгә, якын тирә авылларга күчеп бетәләр. 46 елда безнең авылда инде бер нинди урыс ызбасы калмый. Бу Динар Бухарованың Сафаҗай татарлары Нугайдан, Мишәрдән чыккан, Әстерханнан күчеп утырган Сафаҗай татарларының кайчанда христиан, казак булып, ширкәүләрдә чукынып йөргәннәре дөреслеккә туры килми бу чыгама. Туры да килми, ул просто ниндидер Динара уйлап чыгарган әкият дирәгә. Сындырысын әйткәндә. Бер нинди дөреслеккә туры килми. Безнең татарлар бер качанда урыс исемнәрен йөртмәгәннәр.
Bizning avulda bir qachonda tata territoriyasında bir nindi jas oynayalari, neler bulmagan. Min күрсәтелән ул бит кечләп сугындырга тырышу булган 18-нче гасырда, 19-нчы гасырда кайберләре күчкәндәрне нәрсәдер илеттермәгә ябылырга нәрсәдер зыян эшләп, может. Әгәр дә атканнарында, әгәр дә православие динне кабул итсәң, анда диңләйтәбез дисәңне, или утыртмыйбыз мыдыр, шундый формада ул бу нердән булган, нар инде әлеге кабул итәргә. Дингә кирәк атканнар. Кыскача әйткәндә, дин арага берсек авылның тарихын өйрәнергә кирәк. Чыш-пыш ишмишләрдән генә бер нәрсә әлеге белмичә, авылда тормыйча, ниндидер ниләр уйдырмалар сөйләп бирергә кирәкмидер дип уйлыйм.